Изәмісіз Шолы ТВ телеканалында яңалықлар вақты студияда мен Румел Карамеев иқтибарыңызға бүгінгі программаның түп темалары. 51-ші комплекс бүгін Венецияны хәтерләтті, биредә турба шартлады. Ветеринария белгечләре тірлікләре йорт хайваннары булган хуҗалыкларга чыгып вакциналар ясый башлады. Бүген безнең хәбәрчебез алар белән элеватор поселогында эшләде. Бакчаларда күпләп помидорлар карала. Сәбәбе нәрсәдә? Соңгы арада шәһәрдәшләрне борчыган әлеге сорауга җавапны Лейсан Ханова эзләде. Удмуртия, Башкортстан, Воронеж өлкәләре һәм Татарстанның 9 районы үз продукциясын тәкъдим итте. Чаллыда бал ярминкасы үтте. Җәй ахырына кадәр машина йөртүчеләргә берничә чакрымлы бөкләрдә торырга туры киләчәк. 1 сентябрьгә кадәр Түбән Кама ГЭС күперендә транспорт хәрәкәтенә чикләүләр кертелә. Бирдә юлны төзекләндерәләр, шунлыктан машиналар бер полоса буйлап кына хәрәкәт итә. Юлчылар машина йөртүчеләрнең сабыр булырга чакыра һәм мөмкинлек булса, әлеге участокны урап узарга киңәш итә. Елның 2нче полосасын 2016 елда төзекләндерәчәкләр. Төзүчеләр әйтүенчә, күпердәге юлны ремонтлауның үз нечкәлекләре дә бар. Сложность работы, тут есть подстилающий слой, выравнивающий слой. Эшнең катлаулыгы шунда, биредә асфальт катламы күбрәк. Начар күпшәк урыннарны алып ташлыйбыз, тигезләүче катлам җыябыз, аннары тагын бер катлам. Аннары гына асфальт җыюга күчәбез. Бүген 51-нче комплекс Венецияны хәтерләтте. Иртәнге 10-дар тирәсендә биредә авария килеп чыкты. Торба шартлады. 2 йорт һәм балалар бакчасы сусыз калды. Урыннан безнең хәбәрчебез дәвам итә. Комплекс буенча аккан су елганы хәтерләтте. Ул 51-04 һәм 51-07 йортларын әйләндереп алды. Ишек алдында урнашкан балалар бакчасына да судан зыян килде. Магазиннан кайтып киләдер, мен суага кызлап, мен тавышлыгына карасам, монда прорвайткан су, кызыл гөлемләп пешераган садик. 20, 17, 20 билчедә затоп. Авария төзелеш оешмасы гаебе белән килеп чыккан. 51-нче комплекста балалар бакчасы каршында күп катлы йорт төзиләр. Эш барышында бульдозер су турбасына тиеп киткән һәм нәтиҗәдә барлык су читкә аккан. Авария достаточно серьезная. Авария җитте. 51-04 һәм 51-07 йортлары өлешчә сусыз калды. Төзелеш барышында 225 мм трубага зыян килгән. Хәзер Чаллы су каналы аны ремонтлау белән шөгыльләнә. Предприятие шәһәрдәшләрне кыска вакыт эчендә иң күбе 1 тәүлек дигәндә сулы итәргә шандыра. Белгечләр зыян күләмен исәпләү белән мәшгуль. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Чаллы ТВ яңалыклар. Раскольников һәм халыклар дуслыгы чатында юл хәрәкәте булды. 1988 елга машина йөртүче дистанцияны һәм тизлек режимын сакламый. Юлдан чыгып китә, автомобиле белән бордюр өстенә менә. Юл хәрәкәтендә 2009 елга кыз бала, аның әнисе зыян күрде. Аларны ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә илттеләр. Юл хәрәкәтле милләге инспекциясеннән алынган мәгълүматларга караганда, машина йөртүче рөхсәте булмаган килеш таксист булып эшләгән. Бала автомобильдә махсус креслосыз утырган. В отношении водителя был составлен административный материал. Машина йөртүчегә карата административ беркетмә төзелде. Баланы махсус креслосыз йөрткән өчен 3000 сум штраф яный. Шулай ук аңа юл объекты бордюрга зыян китергән өчен дә җавап бирергә туры киләчәк. Күрше районнардагы җәнлек һәм хайваннарда кытыру чире азган. Тукай районында бер очрак теркәлгән чалда. Моның белән бәйле вакыйга әле юк. Республикада исә агымдагы елда кытыру чире юктыру очраклары узган ел белән чагыштырганда 6,3 тапкырга арткан. Моңа бәйле рәвештә чирне кисәтү максатыннан Татарстанда 2 айлык башланып китте. Ветеринарлар йорт хайваннарына вакцинация үткәрә. Бүген белгечләр элеватор поселогында эшләде. Хаски тукымлы рекска әле 4 кенә ай. Кичкенә булса да аңа бүген кытыру авырынан вакцина ясалды. Ул елга бер тапкыр үткәрелә. Йорт хайваннарын вакциналаштыру 2 ай дәвам итәчәк. Ул бушка уздырыла. Моның өчен шәһәрнең ветеринария берләшмәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шалтырату буенча белгечләр урынга чыга. Һәр ел сайын этебезгә һәм псиебезгә вакцинация ясатабыз. Алар безнең сау сәламәт. Вакцинацияны бушка ясыйлар. Рәхмәт аларга. Дөньяда ел сайын кытыру чиреннән 50 меңнән артык кеше һәм миллионлаган артык хайван үлә. Соңгы елларда чирнең артуы күзәтелә. Силәгәй белән вирус булып чыгаручы авыру хайваннар кытыру чире таратучылардан санала. Вирус чыганагы булып төлкеләр һәм енотлар тора. Бу вакцинацияны обязательно кешеләргә әйтергә ясатырга кирәк. Хәзер бик күп кыргый хайваннар, төлкеләр
Tilkilер бик күп. Вот, алар ишек алларына кирип, эт белән талашырга может, и котырып ширле булырга может. Әгәр кыргый җәнле кешедән курыкмый икән, ул һичшиксез ширле дигән сүз. Әгәр сезне шундый җанвар тешләсә яисә селәгә итсә, ул урынны яхшылап сабын белән юарга һәм тиз арада травматология пунктына прививка ясатырга кирәк. Йорт хайваннарын вакциналаштыру 16 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Эт мәчеләре булган хуҗалыклар оешмаларның ветеринария бүлегенә экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча хәбәр итүләре сорала. Илшия Валиуллина, Айрат Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар. Соңғы 5 елда наркотиклар базары үзгәреш кичерә, хәзер аның зур өлешен синтетик төр алып тора. Бүген бу хакта мэрияда узган матбугат конференциясында сөйләштеләр. 2015 елда кулланыштан алынган наркотикларның 80%-ын синтетик матдәләр тәшкил итә. Әйтик, 2010 елда бу сан нибары 22% булган. Шулай ук наркодилерларда үзгәргән элек нигездә ак үлем сату белән эшсезләр, Урта Азиядан чыккан кешеләр шөгыльләнсә, хәзер бу җинаятьчел бизнес белән югары белемле, бер тапкырда хөкем ителмәгән 20 яшьтән өлкәнрәк яшьләр шөгыльләнә. В сознании людей происходят изменения. Кешеләр аңыда үзгәреш кичерә. Яшьләр бу эш белән шөгыльләнгән өчен бернинди җаваплылыкта каралмаган дип уйлый. Алар яңа технологияләрне, интернет челтәрен файдалана, әмма алар ялгыша. Бездә заман белән бергә атлыйбыз. Оешкан җинаятьчелеккә каршы көрәш юллары да камилләшә. Моның ачык мисалы 32-нче комплекс оешкан җинаятьчел төркемен фаш итү. Наркодилерлар Чаллы, Түбән Кама, Мәскәүдә җинаятьчел бизнес белән шөгыльләнгән. Нәтиҗәдә аларның барысы да 15 кеше тоткарлады. Суд аларны җәмгысе 123 елга иректән мәхрүм итү турында карар чыгарды. Помидорлар корала быел уңышсыз калабыз. Соңгы арада безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр шулай дип шалтырата. Социаль челтәрләрдә дә бу темага кызу сөйләшүләр бара. Бакчачыларның күбесе помидорлар чирүнең сәбәбен Менделеевский яки Түбән Камадан килеп яуган химик яңгырларга бәйли. Чыннан да шулаймы соң? Сорауга җавапны безнең хәбәрчебез Ләйсән Ханова эзләде. Менә шундый урожай уңды да, рәхәтен күрмән, эчери. Рәшидә Посабитованың һәр иртәсе хәзер помидорларын җыеп түгүдән башлана. Рәт-рәт тезелеп киткән куакларның һәрберсендә берничә дәнә каралган җимеш булмый калмый. Февральдән тәрәзә төпләренә утыртып үстергән уңышым шулай итеп юкка чыга инде дип уфтана лаеклы ялдагы шәһәрдәш. Чәчәкләр иде, прям сап-сары утыралар иде. Аннан соң карыйм, теге виноград кебек үсәләр бит. Менә ботаклары күтәрә алмыйш итем. Илгәрә башлагач, иң беренче помидорын, тукта, карыйм әле барыйм, дисәм, кары янган кебек. Рәшидә апаның күршеләрендә дә шул ук хәл. Әминә Пасифиуллина бүген иртә белән 2 чиләк помидор түккән. Әле дә күренгәннәрен җыеп йөри. Помидорларын яшел килештә җыеп караган, тик алары да бозылган. Уйлыйбыз менә Менделеевскийдан или Нижекамскийдан килгән нәрсәдер дип. Помидорны кызара башлаган башта алдык без, бераз гына ашадык. Иреләр кызарды чүт кенә. Аннан китте, инде хәзер карала башлады. Интегеп менә шулай үстерәсең, аның файдасын күреп булмый. Тузларлык помидор, ашарлык помидор булмый. Татарстан экология министрлыгында безгә республикада бернинди химик яңгыр яумау турында да кистереп әйттеләр. Экологлар фикеренчә, помидорлар каралуының төп сәбәбе яңгырлы һава торышына бәйле. Биология фәннәре кандидаты Фәнзилә Чернышова әйтүенчә, помидорлар фитофтороз авыруыннан корылган булырга тиеш. Августта томатларның өлгерү вакыты. Аларга җылы һәм коры һава торышы кирәк дип биолог. Ә инде салкын һәм яңгыр фитофтороз өчен уңайлы шартлар тудыра. Җәй яңгырлы, шуңа помидорларга кояш җитмей. Фитофторы бик тиз юга и кайбер көннәр төнне туман төшә. Шул туман белән аның фитофторның споралары эләгә. Кайбер участокларда була туман, кайсы берләрендә булмый. Шуңа кайбер участокларда фитофторлы помидор була, кайсы берләре яхшы үсә. Быел помидор куакларын алдан ук фитофторозга каршы махсус эремеләр белән эшкәрткән һәм яшелчәләрен теплицада үстергән бакчачылар отты. Аларның уңышы зыян күрмәде дияргә була. Саклык чараларын күрмәүчеләр исә яшел помидорларын җыеп алып бинада кызарта ала. Фитофтороз ягарга өлгермәгән икән, азмы күпме уңыш алу мөмкинлеге бар дигән сүз. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ яңалыклар.
Шәһәрдә бал ярминкәсе башланды. Беренчесе узган елларда Азатлык мәйданында оештырылды. Узган ел белән чагыштырганда бу ел уңыш күпкә кимрәк, шулай да бергә килүчеләргә татлы ризык җитәрлек иде. Бал яратучылар озын чиратта тора. Калак белән кабып карап, банка белән алып китәләр. Ярминкәдә ризыкның күп төрләре бар. Дарчин, гөлҗимеш, лимон бөтенлеге балларын очратырга мөмкин. Аннан хәтта крем да ясыйлар. Юкә балын бу ел сирәк очратасың. Ә менә чәчкә балы адым сайын. Бу сукыр кычытканнардан, төрле одуванчиклардан җыелган баллар, ромашкалар, нинди чәчкә бар, басуда шуннан җыелган баллар, алар үзләре успокоительный, тынычландыралар кешене. Бал уңышын умартачылар август уртасында җыя башлый. Ярминкәгә бал кортлары үзләре дә очып килгән. Хуҗалар аларны кулдан ашата. Ярминкәдә балның 40-тан артык төре тәкъдим ителде. Юкә балы салкын тигәннәрдән файдалы, карабулай балы гемоглобин күтәрә һәм желудкадан файдалы дип әйтелә. Железа күп нидә. Бал сәламәтлек өчен бик файдалы продукт атала инде. Йөрәк кан тамырлары системасына, ми эшчәнлегенә, давлениене тота инде. Яхшы сыйфатлы татлы ризык алу өчен эксперт булу мөһим түгел. Бары тик игътибарлы булырга кирәк. Бал алырга теләүче һәркемнең үз тәҗрибәсе бар. Балны сойлап алалар төстән, исе белән и тегучис. Менә яхшы бал бер кашанда беспрерывно нитмей, постоянно агып тора. Менә шулай нитмей, üzülмей. Куйрак булырга тиеш, сыек булмасын. Республиканың 9 районыннан килгән умартачылар ярминкәгә 8 тоннага якын продукция алып килгән. Шулай ук биредә Башкортстаннан, Удмуртиядан һәм Воронеж өлкәсеннән дә кунаклар бар иде. Шәһәрдәшләр сорауы буенча ярминкә атна буе дәвам итәчәк. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Шаллы ТВ яңалыклар. Минем коллегалар, Күңел радиосы һәр вакыт хәрәкәттә. Бүген аның егет кызлары башкалабыз Казанга китте. Анда татар теле радиостанциялар арасында пляж волейболы буенча турнир үткәреләчәк. Очрашуның максаты хезмәттәшләр белән дустана мөнәсәбәт урнаштыру һәм спорт белән дус булу. Бу икенче тапкыр узган елында булган иде. Ул вакытта инде безнең кызлар командасы беренче урын алып кайтканнар иде. Бик күңелле хисләр кичереп кайттык. Бүген футбол Милли лига клубы командалар арасында Россия беренчелегенең 7-нче туры үтте. КамАЗ Хабаровскиның Sky Энергиясы футбол клубы белән очрашты. Уен көндәшләр ягында үтте. КамАЗ җиңелде исәп. Sky Энергия файдасына 4-0. Хәзер КамАЗ Россия беренчелеге турнир таблицасының соңгы баскычын бизи. Шәһәрдәшебез Илнур Закарин Норвегияның Арктик узышы дип исемләнгән ярышларда бронза медаль яулады. Велоузышлар берничә көн дәвам итте. Илнур 165 километрга сузылган соңгы 4-нче трассада яхшы нәтиҗә күрсәтте. Финал ярышларында көндәшләрен шактый артка калдырды. Әмма Швейцария спортчысы аны узып китте. Нәтиҗәдә Шалла велоузышчысы 3-нче урында калды. Шәһәрдәшебез синхрон йөзү устасы Лилия Низамова Олимпиада катнашачак. Татарстаннан 3 спортчы әлеге су төрләре буенча дөнья чемпионатында уңышлы чыгыш ясаганнардан соң Россия җыелма команда составына кертелде. Алар Лилия Низамова, Никита Шлейхер һәм Александр Красных. Йөзүчеләр 2016 елда Бразилиядә узачак җәйге Олимпиада катнашу хокукына ия булды. Һәм безнең яулыкларны сез, хөрмәтле тамашачылар, tvchilny.ru рәсми төркемдә карый аласыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14-дә һәм 16 сәгатьләрдә бары тик Шалла ТВ, ТВ-центр каналларында көн яулыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән сезнең Күңел радиосы таныштыра һәм көн дәвамында җитәрлек яхшы кәйф беләйде. Эш атнасының беренче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта без сезнең белән һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз. Фирменные магазины Пеплас. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите!
20 августа в 18 часов в ДК КамАЗа состоится семинар по очищению организма по методу профессора Волкова. 2015 елның 13 сентября бірдәм тауыш беру күні. Татарстанда республика президентін һәм жерлі үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елғы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә. Һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит.